Галәмдәге иң кадерле кешем, һөекле әниемде матур гомер байрамы, күркәм юбилей менән котлайым дип башланган сираттагы хат. Ошо ниятемде буйымга ашырыр өчен бүген барыһы ла тап килгән. Туган көнен хау-сәламәт каршылаган бәхетле әсә, кайны, картинәй дәрәҗәләрен каданган әниемдең һөйнесен уртаклашыр тугандар, якындар, дуслар имен һәм улар яратып караган Башкортстан 24 каналында теләкләрне ихлас күңелдән тапшырыр программа менән уның гүзәл алып барусыһы бар типтә хөрмәтләгән безне хат авторы. Юбилярыбыз Әнисә Нух кызы Кинябаева Мәләүез районының Харыш авылында яшәй. Ул 1947 елның 1 июлендә Аскын районы Яңа Күскилдә авылында туган. Баласагы хугыштан һоң ил хуҗалыгын күтәргән авырда. Шул ук вакытта тыныс тормышка кинәнеп, киләсәккә якты өметләр баглаган күңелле йылдарга туры килгәнгәме, әнием һис касан төшенкелеккә бирелмәй. Йөзеннән елмаю китмәй, тыңгыһып күңеле ял белмәй. Көненең бер генә минутында ул тиккә үткәргә риза түгел. Теген машинаһы артына ултырһа, күлдәктәрдән алып бишмәтләренә тиклем зауык менән тегеп куя. Әнә алһа оюгын да, шәлен дә, күлдәк костюмдарын да селтәрләп бәйләй. Киемгә сиккән нагыштары сагы уеп кенә түгел, күз нурына кушып төзелгәндәй балкып хокландыра. Баксаһына сыкһа, яйнак түтәлдәрендә бер сүп үләнен тотмай. Райхан үләннән алып карбузына тиклем үстерә. Корылык йылында ла мул уңыш ала. Ашау тиһәң ул бешерә белмәгән ризык төрө юктыр ул. Әнием 40 ел мәктәптә укытучы булып эшләне. Россия Федерациясының мәгариф алдынгы дигән мактаулы исеме лә бар. Уның география дәресләрен, тормыш хабактары урынына күреп, бүгенгеләй хәтерләгән укучылары бәйләнеште һаман өҙмәй, хәл белешеп, аралашып, ихтирамын күрһәтеп торалар. Әниемдең гадел, мөхәббәтле, сабыр холклы кеше дигән даныла безне балалары һәм ияндәрен гомер буена курсалап килә. Барһы өсөн дә рәхмәт һиңә, әней, күркәм юбилейң мөбарәк килһен. Тур көндәрең тик шатлыктар килтерһен. Хау-сәламәт бул, тормыш йөҙҙәренә бирешмәйенсә, безгә һәм тугандарыңа яшәү көсө биреп, безнең һөйү ихтирамды тоеп, оҙон һәм бәхетле гомер итеп теләйбеҙ дип тамамланган котлау сәләмен Әнисә Нух кызы Кинябаеваның балалары. Хөрмәтле Әнисә ханым, балаларығыҙҙың ихлас теләктәренә беҙ ҙә ҡушылабыҙ. Тыуған көнөгөҙ хөрмәтенә улар һайлаған йырҙы ҡабул итегеҙ. Шәшләргә узганнар бәс булып сарса да, буннар кайчакта арса да, талса да, һәр вакыт яшь булып калыр күк бу күңел, бәхетле булырга бер кайчан соң түгел. Үткәннәр маңгайга буразына салса да, яшьлекләр йыракта, ufukta kalsa da, gel сөйіп, сөйеліп яшасын bu күңел, бәхетле булырга бер кайчан соң түгел. Үткәннәр маңгайга буразына салса да, яшьлекләр йыракта, ufukta kalsa da, gel сөйіп, сөйеліп яшасын bu күңел, бәхетле булырга бер кайчан соң түгел. Әй узды бізден дә бу яшьлек дисәк тә, моңланып кайчакта башларыны исәк тә, һәр вакыт мөгъҗиза көтәр бу күңел, бәхетле булырга бер кайчан соң түгел. Үткәннәр маңгайга буразына салса да, яшьлекләр йыракта, ufukta калса да, гел сөйеп, сөйелеп яшасын бу күңел, бәхетле булырга бер кайчан соң түгел. Үткәннәр маңгайга буразына салса да, яшьлекләр йыракта, ufukta kalsa da, gel сөйіп, сөйеліп яшасын bu күңел, бәхетле булырга бер кайчан соң түгел.
итекке утыртып, онуклар сүйсекте, көңілнің барынасын аларға берсекте, қартаю білмес көк бір қойшаны бойырек, ғөмірінің күзіне иртерек тередейме. Өткеннер маңғайға буразына салса да, яшіліклер иракта, ұфықта қалса да, гел сүйіп, сүйіліп яшасын бұ көңіл, бәкітлі болырға бір қойшан соң түгел. Өткеннер маңғайға буразына салса да, яшіліклер иракта, ұфықта қалса да, гел сүйіп, сүйіліп яшасын бұ көңіл, бәкітлі болырға бір қойшан соң түгел. Gel sıyıp sıyırıp yaşasın bu köngel. Bәхетле булырга bir koyşan soňy tügel.